Очрашу безнең булды Олимпиададан соң. Олимпиададан соң ул Казанга кайтты һәм янарга яздым, әгәр дә теләгең булса, әйдә очрашыйк. Һәм без аның белән очраштык Камал театры янында. Анда инде чыннан гына әйткәндә, миңа да үземә авыр булды, чөнки мин белмим, ничек микән сөйләшүне башларга, менә Олимпиада вакытында бик Никадәр стресс кичерде бит инде ул. Әйе. Шуңа күрә, дөресен генә әйткәндә, мин анарга кирәк иде ниндидер кеше, кемгә ул үзенең хис-тойгыларын, кичерешләрен сөйли ала. Һәм уйлаган идем, юк, без аның белән ул турыда бөтенләй сөйләшмәбез дип. Ул үзе сөйли башлады, ничек анда алар яшәделәр. Һәм ул сөйләгәндә, минем дөресен генә әйткәндә, каз төннәрем